Все, окей, ладно. Да. Ярый, рахмат, аха. Әзірек шырайбыз, анар көрішірбіз. Бұл ауылны қарай кейінді, Матур ауыл дейлер. Саумысыз милләттәшләр. Біз Киров өлкәсендә дан тұтқан иң матур татар ауылларының бірсінде Урта Шын ауылында. Һәм хәзер әлеге ауылны сезгә күрсәтербез. Киттік әйдәгіз. Урта Шында эшсез тормыйлар дигән сүз бер дә тынғы бирми. Ул тик торма дигән матдә һава составында бар бугай. Мин дә килеп төштем генә, куллар үзләре сәнәк сабына тартылды. Бүгенге заманда нәрсә ашамый дисәгез, җавап бирәм. Ул да булса ялкаулыкның пропагандасы миңа шәхсән ошамый. Чөнки идея атып кына акча эшләү һәм башкасы ашаган эшләгән табар, ташка кадак кагарына тырышкан табар, эшләп көн күрү, менә шундый нәрсәләр хәзерге вакытта никтер артта калды, борынгы заманнарда калды дигән дип әйтә алабыз инде. Минемчә алай түгел. Эшләгән ипинең дә тәме башка төрле. Эшләп тапканның рәхәтен, тәмен тою башка төрле. Шуңа күрә бездә үзем дә уйлана башладым әле. Камера каршына нәрсәдер сөйләгәнче, эшләве рәхәтрәк бит инде. Килегез монда. Тик шәһәр малайы салган пешәнне ашарга ашыкмыйлар әле сарыклар. Сарык кына диярсең, акыллы хайван үзе. Төп максатыбызга авыл белән таныштыруга күчик. Документларга күз салсак, 1891 елгы җанисәптә аңа хәтле булган 1873 елгы җанисәп белән чагыштырганда 400 кешегә күбрәк була. Күз алдыгызга китерегез, нидер 20 ел эчендә, 18 ел эчендә 400 яңа кеше барлыкка килә әлеге авылда. Бу каяндыр күченеп килүчеләр түгел. Бу авылда тугучылар. Бүгенге көндә халык саны арту түгел, булганын саклап калу турында күбрәк уйлыйбыз әле. Соңгы җанисәп саннары күңелне төшерсә дә, дөреслеккә туры килми диләр мондагы халык. Ничек яшәдек, шулай яшибез. Татар халкы Киров өлкәсендә алай кимемәде дип саныйлар. Ул буенча 26 мең татар калган дип барыла. Без татарның үзе бездә кимегәнен дә күрмибез. Ул татар безнең ахыргы язмалыдан кайыкка чыккан, үзе бездә аптырыйбыз рәсемен әйткәндә, чөнки бездәге татар кимемәде ничек яшәдек, шулай гөрләп яшәп барабыз. Аллаһка шөкер, татар авылларыбыз үзегез күрәсез, бергә ничәнче көн эшлибез, гөрләп яшиләр, әйбәт кенә. Барса да эшсез калмады, тырышалар, эшлиләр. Һәрбер авылда безнең мәдәният йорты бар. Һәрбер иске Пенәгәр белән Урта Шын авылында 11 еллык мәктәптә эшләп килә. Балалар бакчалар эшли. Һәрбер авылда мәчетләребез бар, гөрләп тора торган шулт итеп эшләтә кой. Иске Пенәгәр белән Түбән Шөнеке борынгы мәчетләр, башкаларында яңартылган, яңалынып салынган мәчетләр. Безнең татарлар күбрәк бала алып кайтсалар, өйләнсәләр вакытында, кияүгә чыксалар, күбрәк бала булса, бер нәрсәгә сатылашып та ятасы булмый. Безнең татар халкы шунсыз татар халкын арттырып булмый. Аны яшерен батырын түгел бит, картаябыз, телне ота башлыйбыз. Аннан соң үзебезнең телебезнән маска кирәк. Балаларыбыз белән читенсенмичә үз телебездә сөйләшергә, үз татар телендә, үз динебездә тәрбияләргә кирәк. Иң мөһиме шул. Шын авылы турында мондый сүздә ишеткән бар. Әгәр син кунакка кирсәң, барлык каршыңа куелган ризыклар үзләренеке булыр. Чыннан да бу якларда зур хуҗалык тоталар. Түбән, Урта Шыннар, Сусмак авылларында 1800гә якын татар яши. 8 фермер хуҗалык, 80ләп шәхси хуҗалыклар. Фәнис әфәнденең эшчәнлеге гомумән күбесеннән аерылып тора. Җәмгыять эше белән бергә йортында да зур эшләр алып бара. Когда нету сальмонеллеза, буларда юк. Буларда юкмы? Вообще юк. Тавукта калган. Шуңа күрә шикелеш эшләргә очень диабетикларга, неләргә очень полезно. Көненә бер нәчтәң авырсың. Көненә без берәүләс бит инде ул. Әйе. Бер 3-5 ебәрәс. Нәрсә өчен сез йомырка өчен асрыйсызмы? Йомырка өчен дә, мин планирую на этом большой бизнес построить, если получится, Владислав.
Булай икән инде, бара инде, бу? Бара торган әйбер инде. Да, спросом пользуется. Ну, это такое хобби дип әйтик инде. Инде, нәрсәгә моның белән шөгыльләнергә булдыгыз? Кайдан килде бу фикер? Миңа бит кошлар ошый. Ага. Менә ничектер күңелемә ятты кошлар, яме. Минем бар охотничий фазаны. Бройлерлар, иң беренче бройлерлар белән башлаган идек. Теге кызыл. Команда бройлерлар. Шуңа күрә һаман шул эш бара. Монысы уже как хобби. Теге релаксация диләр бит. Тавышлары матур, теге ял итеп аласы. Кемгә ничек инде? Эше бар инде, һәрбер кешенең эше бар дигәндәй. Ну булар бит инде күп ашамыйлардыр инде ләни. Күп ашамыйлар, буларның 30 грамм в день норма. Ашау. Йомырканы көненә бер салып бара инде стабильно. Көненә стабильно. Ну температуру режим температуры соблюдаться ителсә, су ашау булса, оларга от 17 до 25 градусов җылы кирәк. Җылы кирәк инде. Ну шуңа күрә монда отопление көткән идек. Үстерәбез инде ничек күңелгә яткан әйберне. Шисең күңелгә ятсын шулай инде. Һәр кичле ир-ат артында хатын-кыз бар диләр. Хатыны Гөлнур ханымның да шәһәргә йөреп эшли торган эше бар. Тик Ибраһимовларның гаилә эше ул кыяр үстерү. Кыш булу сәбәпле кырда түгел, өйләрендә генә әңгәмә кырдык. Авыл җирендә торгач инде үз хуҗалыгың булгач барыбер нәрсәдер эшләргә кирәк, җирләр бар, нәрсәдер үстерәсе килә бит инде. Менә безгә кыяр үстерү ошап китте инде шулай. Беренче елларда өйрәндек башта, аннары соң ничектер күңелебезгә ярады. Бүтән культуралар белән чагыштырганда әзрәк кәбестәләр, бәрәңгеләр дә утыртып караганыбыз бар иде. Иң ошаганы кыяр булды инде. Сез бәрәңге утыртып тормыйсыз инде? Кишер утыртау. Юк, бәрәңге утыртканыбыз юк тагын, честно говоря. Үзебезгә ашар өчен дәген бик. Шул кишер белән кыяр инде без. Без хәзер кыш булгач күрсәтә алмыйбыз инде, ләкин аларның ничә сотый бәрәңге бакча инде сезнең? Монда үй янында безнең бакча 20 сот итәсе. 20 сот, бөтенесенә кыяр утыртыла. Бөтенесенә кыяр утыртабыз. Аннан соң әле басуда анда инде гектарлап инде җирләребез бар. Кыяр утыртасыз. Ну, бәрәңгене сатып аласыз. Бәрәңгене әниләр бирә. Әниләр бирә. Бу авылда 3 төрле елганы очратырга мөмкин. Шын елгасы, шу ни диләр инде русча, Аллаук елгасы һәм инде Кәркәвеш елгасы. Менә шул авыл зур булгач, елгалар да аны күп кисеп үтә. Елгалар күп булган җирдә гадәттә урманнар күп үсә һәм Петр I заманында урманнарга аеруча зур спрос була. Шуңа күрә әлеге авылларда яшәүчеләр аларны лашманчылыкка язалар. Крестьяннар, ясаклы крестьяннар ясачного тягла дип килгән документларда шулай итеп күп кенә авыл крестьяннары ясаклылар лашманнарга әвереләләрдә куялар һәм утын кисәргә мәҗбүр булалар. Крестьянның язмышы кайчан җиңел булганы бар. Хәзер генә рәхәт заман җитте ул. Елгалар саный-саный авыл урамнары буйлап матур иләрне караштырып йөргәндә, янә кызыклы бер эшкә тап булдым бит әй. Тагын нинди авылда мондый бәхет елмаер иде әле. Эшләр барамы? Булышабыз. Булышабыз. Алып китәм? Пожалуйста. Авыр булмаса. Юк, авыр түгел икән әле, мин авыррактыр дип уйлаган идем. Таш күмер. Хәзер. Әйдә. Ага. Менә бит Урта Шина авылында таш күмер белән яга торган бер мич сакланып калган. Моны шунда бушатам? Фәнис абый, рөхсәт итегез әле бер менә шул эшне эшләп карыйсы килгәне. Пожалуйста, рәхмәт. Балачаклар хатирәләре искә төшеп китер. Инде безнең тамашачылар да күбесе әлеге вакытларда бу зур түгелме, янамы? Яна. Бөтөрсә яна. Безнең тамашачылар да күп теге элекеге заманнарны искә төшерәләр дип ышанып калабыз безнең тапшыруларны карап. Әйбәтләп эшләгәч, ипи телеме дә тәмле була диләр. Шунгә килеп бәлеш пешереп карарга булдык әле. Ничә ел бәлеш саласыз, Фёпа? Белмим, елларын белмим инде. Ничә яшьтән бирле дип сорый инде. Менә монда урташымга килен булып төшкәнемә 30 ел булды инде, Аллага шөкер менә. Хәтле бәлеш сала идегезме? Юк, алай юк, осталык юк, менә шушында килгәч.
Өйрәттеләр. Өйрәндек. Кайнаналар. Ие. Яни бик әйбәт. Инде хәзер камыр әзрәк ял иткәнчә, Ага. без эшлек әзерлибез. Ике баш бардыр инде. Күрүчеләр гел бер тузга япа, минемчә бурычын тагын истәсәк булыр. Бөтенесе. Менә шушы. Әй. 4 кило пряник күтәрәләр дә. Нәрсә? Без икенче кат ясыйбыз, әйме шулай? Сезнең исемне бирик алайса. Менә бәлеш әзер инде. Иң авыры бәлеш пешкәнен көтү икән. Исләре шундый тәмле итеп чыкмаса иде лә аның. Ниһаять эш пеште. Фәнис абый гаилә башлыгы буларак бәлеш кисә. Шәй үз чиратын көтә. Бәлешне пешердегез дә ашамадыгызмы ни дип сораучылар өчен, әлбәттә ашадык инде. Без бит татарлар. Ашамыйча кача алмыйбыз. Качулар ерак булмады. Бәлештән соң булай да матур урташын тагын да яктырып китте димме соң? Минемчә, авыллар нинди генә борынгы булсалар да, барыбер замана таләпләреннән артып та калырга тиеш түгел. Мәсәлән, шишмәне яңартканнар һәм инде кешегә уңайлы булсын дип караңгы вакытларда менә шундый яктырту приборлары тора. Әле ул гына да түгел, караңгы төшкәч алар бит кабына. Әле кояшлы көндә менә бүгенге көндә кебек. Монда кояш батареялары заряд җыя һәм инде кич белән яктырта. Менә авылдагы инновациялар, Шишмәләр шилтерә бага. Монда шул шишмә кебек. Без урташынның мәдәният йортында. Тәрәзәдән кояш балкып бәреп тора, инде бу якта каршыбызда алтын тулы ай чыккан. Алтынай фольклор ансамбле урташын авылында. Альберт абый, ниндидер авылның гимны бар дигән идегез. Тамашачыларга тыңлатты әле шуны. Рәхим итегез, җыр утла туган авылым синең өчен диеп. Туган авылым синең өчен. Урташының изге җирен, зифа синең талларың. Урташының изге җирен, зифа синең талларың. Йөрәкләргә дәрт эсидер, иркәнге алтаннарың. Менә шулай, дуслар, тагын бер тапкыр әлеге авыл безгә Урташын авылы бердәмлектә көч икәнен исбатлады. Һәм мөһим түгел. Нинди синең дәрәҗәң? Нинди син милләттән? Нинди синең хезмәт хакың? Иң мөһиме бердәмлек. Шулай берләштерә татар авылларын безнең юлыбыз дәвам итә һәм сезгә әлегә сау булыгыз дип әйтеп торабыз. Сау булыгыз, милләттәшләр. Урташының җилләрендә насыйның. Урташының җилләрендә насыйның. Туган авылым синең өчен, җырым гына аз минем. Туган авылым синең